Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Хайырлы күн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыруларын тыңлыйсыз. Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Әлмәт татар дәүләт драма театрының Гафур Каюмов әсәре буенча куелган «Сагынырсың әле син дә бер» исемле моңсу пьесасын тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә автор һәм режиссер Гафур Каюмов куйган. Рольләрне башкаралар: Гөлсинә, артистка Гөлнара Заһидуллина, Кәрим, Рафик Таһиров, Ләйсән Фәйзуллина, Сайма, Раушания Фәйзуллина, Альберт, Фауад Зарипов, Илсияр, Сәкинә Минханова, Рәшид, артист Илһам Мөхәммәтов, Найля, артистка Нәфисә Исмәгыйлова, Азат, артист Фикрәт Сибгатуллин, доктор-психолог, артист Хөрмәт Фәйзуллин. Олы юл чаты. Ямсыз, салкын көзге кич. Өстенә кара плащ кигән, арлы-бирле йөргән бер егет күренә. Салкын үзәгенә үткән. Юлдан үтеп баручы машинаны туктатырга тели. Шул вакыт якындагы агачлыктан, эчке күлмәктән генә туңган, чәчләре тузгыган бер кыз йөгереп чыга. Син нәрсә? Тукта диләр, син нишисеңә? Кәмсин, нишләп болай йөрсең? Аяк атлыйсы булма. Ала, курыкма. Шулай жылырак булыр. Электереп кой. Ай, салкын шул. Карагыз әле, мин плащны киемәсез минем алга кереп утырыгыз. Зинһар, алай карамагыз. Икебезнең дә сәламәтлекне саклап калырга телим. Кияүгә дә чыгасыбыз бардыр әле. Ярый. Алай карамагыз. Горур басып үлүләргә ни җитә. Яхшы, мин риза. Һәммә кыз янында басып түгел. Ятып, тәгәрәп үләргә дә була. Зинһар, алай карама. Мин синең ала сыерыңны суеп ашамадым. Соң аңла инде, монда безнең җегет белән кыз булуыбызның бер нинди мөнәсәбәте дә юк. Просто борьба за выживание. Аңла да минем сүземне тыңла. Нәрсә сөйләнеп торамсың? Менә. Я булды, танышлар. Я. Менә бит. Акыллы кешенең сүзен тыңлагач. Эшкә бераз җылы кермәкче була бугайым. Син курыкма. Киресенчә, башта әле мин үзем курыктым. Бетте башма әйтәм. Өшегән җегетнең башын ашый бугай бу җен кызы. Я. Җылама инде. Шешенеп беткәнсең. Тукта инде. Карале. Охо. Монысы нәрсә? Да, бер дә уңайга килмәгән бугай бу юл сиңа. Зинһар,
Жылама. Тынычлан. Не болды соң? Неге сен бұлай? Мен... Қиғырақ бол. Мені таладылар. Мені мысқыл еттілер. Нәрсе? Bir нәрсемні қалдырмадылар. Әбит өзлері шунды ешлер. Ой, нешік ешім. Зинғаршын. Тоқтайынды жылаудан, ем. Шышынып өткенсің. Бұлай ерақ кетіп болмас. Бізге қазір нешік болса да қойтып жетерге керек. Біраз жойы шықмай қалмас. Жон бергенге жөн берірмін дегендей. Тынышлан енді. Қоя қойтасың соң сен. Қозанға. Жоқ, мен анасын аңладым енді. Түгелірек дейі. Советский районға. Общежитиеға міне. Жоқ. Мен гвардейский урамында. Әнейім білен ешейм. Әней. Ой, Зинха. Тынышлан, Бұлай бітірішме. Нешік болса да қайтып жетер біз. Тоқта бер! Міне, бізге деген машина, әйді. Әйді, жылама, Зинхар. Әйді. Шәһәр шифаханасы, психолог кабинеті. Сағынырсың әлі, сен де бір ескертішер жүйелер ешілігін. Доктор, Құдайым. Қалдырмағыз мені, доктор. Мен тыңлайым. Доктор, ғафу етіңіз, доктор. Зиян жоқ, өзіңіздің үлкен тұтыңыз. Мен тыңлайым деге сіз кисәк сөйлей башлаған едіңіз. Әгерде тоғы тіләгіз болса, дауым етіңіз, тортынмаңыз. Ой, доктор, шынлап та ғафу етіңіз. Мен автомат рәвіште сөйлеп кеткенмін. Неге оннан башлағанмындыр, өзім де білмейм. Сіз оны сөйлерге тілемеген едіңіз мен? Жоқ, олай түгел. Доктор, білмейм, не дейерге де білмейм. Сіз өзіңізден біраз ғана болса да бұлшанғанда етіп сезмейсіз ме? Барлығы шыл, доктор. Жоқ, мен аны бұлшану демес едім. Ошылып кеткендей болдым. Ошылып кеткендей болдым. Тек бек азғағына, доктор. Бек айбет. Бүтін бәледі шында бейді. Меңа ердем сұрап келген кішілердің міне шулай ошылып бітмәулері. Жоқшы. Әйдіңіз, бұлай сөйлешік. Сіз қазір бошығызға некелі, меңа шуны сөйлейсіз. Мен сіздің кереклі жерлердегіне тоқтатырмын. Ярый, доктор, мен тырышып қарайым. Жоқ, бірнешікте тырышмаңыз. Бар тек бостағы шекілді. Сіз мені аңлайсыз ба? Әйе, бұғай, доктор. Алайса, дауам етіңіз. Мен тыңлайым. Гөлсинәләр фатиры. Анда туган көн бәйрәме азагына якынлашкан.
күп кеше таралган. Тәки килмәде. Алдакчы ул синең шул гына. Әллә кемдер әле. Бер урам шыпанасыдыр. Син дә инде әллә кемнәрне чакырасың. Юк, Илсияр, әллә кем түгел ул. Андыйга ошамаган, мин аны беләм. Беләсең? Каян беләсең? Бер-ике күргәндә кешене белә имеш. Анысы да шәрә килеш. Илсияр. Бетте, шаярам. Кем турында шулай кич буена бәхәс куертасыз? Бездә белик әле нинди кеше микән ул алай бик әйбәт. Күпне белсәң тиз картаерсың. Күпне күрсәң тиз сукраерсың дисеңме? Нәк өстенә бастың. Сак бул. Ярый. Кирәк түгел. Мин менә Гөлсинәкәйне белсәм, аның янында булсам, миңа шул җиткән. Шулаймы кызчыгым? Шулай. Кыланма әле. Господа, ішәбізме біз бүгін? Яқмы, yol ayağı астына. Синең юл астына гына түгел, әллә нәрсә астына да булган инде. Әйдә, китик әле, китик. Гөлсинә, әйдә, без китик әле, ярыймы? Машинниклар, өлешіңа тиген көмішкаңны бермелер. Ну, қайда мында демократия? Казак. Кем булыр бу вакытта? Рекет? Мафия. Менің малайлар. Менә хәзер мине ішірмәгән өчен алар сездә кыздырып ашаячаклар. Әсиде Илсияр бәгырым даже борышлап. Ашма, бу вакытта. Ашыгыз инде. Әй. Берем тигән қолда шығарып қияр юлнады. Ну, Илсияр шоқынмыш барыбыр салам бит, Исәнмесез? Менә бит, сезне көтә. Нәрсә ахирәт? Авыз ачып торабызмы? Таныштыр булмаса үзең танысаң. Карагыз әле, чынлап та каттым да калдым. Таныш булыгыз. Кәрим. Азат. Әмма матур кызны кем дип белик? Наилә. Исәнмесез? Айдасыңмы байда? Бер дә тартырып торма. Бәк әйбәт кешеләр торалар бында. Айруча мин. Утыр инде, утыр. Нәрсә утыр инде, утыр. Күпме көттем мен бу кунакны. Кәрим, чынлап та узыгыз. Наилә туташ, рәхим итегез. Менә бу сиңа туган көн белән. Рәхмәт, Кәрим. Гөлсинә матурым, син бит ничего не соображаешь икән. Яна туташ, прошу. Мужик, үзең дә утырырга тырыш, орын тапсаң. Кәримчик, рәхим итегез, әйдәгез, әйдә. Ну, машинниклара, Рәшит авыйларын изгештән мәхрүм итәргә җыйналар. Дөрес, Рәшит. Әйдә, уяштыр. Гүт, иптәш Гитлер. Ай, тагын җәелешкәннәр. Китәргә җыйган идегез түгелме соң инде? Сойым апа. Әни шулым әле. Әнә берәр ризык чыгарсаң яхшырак булыр иде. Чыгар. Әйтерсең анда әндил казласы тутырып куйганнар. Бүтән туган көн дип авыз ачсаммы? Үз ишләрең түгел, менә нәрсәне аңламыйсың, кызай. Ай, без генә әйбәт. Туйдым. Ярар, мин гаф апаларыңда булам. Карагыз аны ортыгын кытырынмагыз. Ярар инде, әни балачага түгел ич. Рәшит, Ау, мине көтәсездер инде, понимаешь, Гөлсинәкәй. Хуҗабикә башың белән әллә кайларга китеп йөрисең. Бит кунаклар мәйтәм ниткәнески бит. Сусагански. Ну, имансыз да инде. Рәшит дөрес әйтә, сусауны басарга кирәк.
Әйдәгез әле, Кәрим. Юк, без котлыйбыз да китәбез. Стоп. Қаралай, мында бүгін гілмейлігін атыялар. Мен де атыям. Тост қойды. Құтлау қойды, Рәшит, күні бойы құтладық түгел менде. Апайым, сен бүгін бұлай да бәк көп сөйледің. Тоқта. Қонақ, давай, сөйле. Нәрсе? Гүлсина. Ғұмыр елім. Гүл шушылай яқтан ұрлы болсам. Әм, менә бүгінгідей сені яқын достарың бір вақытта да тошламасындар. Шушындай яш шебер болып, мәңгі 17 яшта қол. Рәхмәт, Кәрим. Құтлыйм, мен де. Қайрылама, сәлкінмәге келіш қарап қалайық. Жамағат, шағир бит бұл, шағир. Мәне, Азат апайым, үйрен. Да, былай итеп бик якын иткән кеше генә котлый аладыр. Бик ұзақ ятладығызма? Нәрсәне? Минем адресны дей. Уланы күптән белә иде инде Азат. Шулайға шалан шул. Жамағат. Не теге, ұзын түнні қысқартып, бәйрәмімізді ямләндіріп, табынымызды нұрландырып қонақлар келді. Көрініп тұра, олар Гүлсинаны хөрмәт итәләр. Шулай бит, сіңлем. Әйе дисәм дә инде. Мин әле аны бөтенләй белмим дә диярлек. Дөресрәге, Гөлсинаны мин якыннанрак беләм. Һәм хөрмәт итәсең. Шуңар күрә, брудершафт. Нәрсе? Кылап дим, колхоз базарында кылап саталар ди. Брудершафт. Ежо, брудершафт. Хөрмәтләшегез инде. Брудершафт. Я инде. Күрик кәмитне. Нәрсә? Әллә булдыра алмас дисезме? Әйдәле, Кәрим. Булдырдыгыз. Сен гади генә егет түгел икән, брат. Чынлап та күңелле икән монда сезнең. Бик. Құтладық, китик инде. Күңелле иш. Сүзеңдә шулай торасыңмы? Ниткән сүздә? Құтлыйбыз да китәбез дидең. Мойле, соң килеп тә кермәгән килеш кешене ташлап китү әллә ничек бәк сәер килеп чыга түгелме соң? Құшаклашып үбешкәч бер дә сәер түгелме? Син нәрсә инде җанашам? Әллә көнләшәсең инде? Ярый. Кунак хуҗаның ишәге. Ярый кал. Ишәк булып кала күрмәяме? Ашыкма. Азрактан китербез. Илсияр, нәрсә? Нишлим икән инде, Илсияр? Нишлисең ди? Үбештегез бит инде җитте. Ә ул нишава? Высший сорт. Инде. Ятсызланма. Ә син ятсызланасың ич. Ничек? Кызы була торып арасына бәреп керәсең. Куй әле шул шаяруларыңны. Нишлим икән дим, Илсияр? Хәзер. Рәшит. Рәшитулла, сөеклем мәхәббәтем. Бисе килә. Сез нәрсә, җәмәгать? Төн уртасында тагын. Борчылма, стеналар калын, таш йорт. Кунаклар биемәделәр бит әле, шулай бит. Белый танец. Дамы приглашают кавалеров. Татарчасы кызлар үзләре ябышалар дип атала. Азатчик. Нәрсә? Миңа күзең төштеме? Үлеп. Рәшитеңне нишләтәсең? Рәшит?
Решит. Ай! Решит. На. Кыннаши. Ләкин кисәсәң. Сезне шакырырга мөмкинме? Сіз дегенде ояқ иленде. Кунак кыз. Үпкәләмәсмесең? Хуҗабикәнең үзе белән дигәч, түзәр инде. Карады. Ничек карап тора? Ярата инде ул сине, ә? Гөлсинә, кирәкми бу турыда яме. Эх, сине. Кәрим. Минем синең үзеңә генә әйтәсе сүзем бар иде. Тыңлыйм. Юк, мондай икәнен әйдә минем бүлмәгә генә. Нигә? Монда гына да була иш. Юк, монда әйтә алмыйм дим бит. Нәрсә? Әллә аңардан куркасыңмы? Нигә куркыйм? Бүлмәгә дә кирип киттеләр. Кара, әллә кемнәрне күзәтә. Миңа гына карап, дамы үпкәли. Юк, гафу. Ләкин Гөлсинәнең кылмышы. Әсил күрмә. Шокынып китсен сана проститутка. Шу, ишетәм. Күрелем моны. Hey, сеңлем. Сеңлем, туктале дим. Егетеңне чакырыйм әле. Сеңлем, туктале дим. Азат бар тизрәк йөгер артыннан. Харап булыр кыз бала. Юк, нигә мин? Бар инде, барыннан таба алмассың, бар диләр сиңа. Карим дип анаңны бродер шафа. Решит, нигә кычкырасың? Нәрсә? Нәрсә? Казан чучу. Ничек? Кәрим, китмә. Тукта. Гөлсинә, ярый, ашыгам. Пока. Кәрим, калдырма, китмә. Соң аңла инде. Гөлсинә, былай да дурак хәлендә калдым. Кешене рәнҗеттем. Ярый, киттем, яме. Илсияр. Юк, җибәрмим, үтерсәң үтер, барыбер җибәрмим, нәрсә? Икенчесендә бетермәкче буласыңмы, юк? Сез нәрсә, ышкындыгызмы әллә барыгыз да? Кәрим, ташлама мине, китмә. Калдырма мине, Кәрим. Ну и дела. Әйдәле, безгә теге бүлмәгә керергә кирәк икән бит. Әйдә, бар бит әле монда. Әйдә. Кәрим. Калдырма мине, Кәрим. Ташлама мине. Калдырма мине, Кәрим. Китмим. Бер коя да китми. Шаржулар яшьләгән йөгереп килеп качкан иде. Күрсәтер якамда тешләрен йөгереп килеп качкан иде. Күрсәтер якамда тешләрен. Шифаханәдә психолог кабинеты. Искә төшәр. Жүләр яшьлегем. Доктор. Тагын нишли ала идем соң мин, доктор? Я. Сабырлык кирәк. Сабырлык. Сез дә шулай дип уйлыйсыз? Минме? Мин дипме, доктор? Мин әлегә беркем дип тә уйламыйм. Бар тик бер җыр исемә төште. Эх, яшьлек.
Коридорда Кәрим белән Гөлсинә. Кәрим. Әйдә инде, Кәрим. Нәрсә инде син? Бәлки, кермәм генәдер, ә? Юк инде, әни, юк. Әйттем бит, апаларга мунчага киткән булырга тиеш дип әйдә инде. Белмим инде, теге вакыттагы туфли үкчәсе һаман арка хәтерендә. Булды инде, Кәрим. Син мине тыңламый да башлагансың икән инде, матурым. Kimler yeri yanda buldalar? Әйттем бит. Кәрим. Ne korkak iken ol senin malay ya. Котны алдың, әни дип торам. Ben bir şayardım gana ya. Шаярдым. Кәрим, әйдә инде. Юк инде, әни, юк. Күрмисеңме яна Илсөяр ыржайып утыра. Nerse Karimullah? ГТО нормасын үтәргә әзерләнәсең мәллә, а? Бек с препятствиями. Котны алды. Әгәр дә тегендәй мондый гына препятствий булса бер хәл, монда бит катырагы тёща. Кит инде. Тёщының да күңелен таба алмагач, син нәрсә? Карале. Булачак абиеңнең җаен табарга өйрәтимме, а? Тыңлыйм. Менә мин тёща дия бит. Менә син кайтып керәсең ди. Я кил инде монда, кил. Йә. Менә шулай иттереп матур гына күзләремә карата. Башта менә бу як битемнән үбеп ал. Йә, үп инде, үп, йә. Менә шулай. Хәзер матур гына итеп менә бу ягыннан пөп итеп ал. Йә. Ай, менә шулай. Ай. Хәзер булай иттерәбез. Тёщаң минем кебек яхшы кеше булса, конечно. Менә булай иттирә. Менә булай иттереп. Кит әле уган. Илсөяр, җитте сиңа. Мен нәрсә әйттем, исә кайттым, кияүгә школа кирәк, шулай бит, Кәрим, ә? Ой, Кәрим, оныта башласаң, тагын үземә килерсең, ярыймы? Тагын да шабыррак итеп өйрәтермен. Бүтәнрәгенә дә. Илсөяр, җитте. Ярый. Ой, Кәрим, иреннәрең бигрәк тә татлы икән, тагын кабатларыбыз ölе җорыймы? Туктыйсыңмы син, юкмы? Мин бик тәти кыз бит. Кәрим, моторым бар әле йөгереп, кенә кухняда чәй куеп керәле. Син нәрсә ашкыра башлаган, что ли? Ой. Нигә? Соң бүлмәдә җиләктә ике хатын-кыз булганда, мин монда кухняда чәй белән булышыйммы? Ярар инде, Кәрим, тыңла инде сүземне. Юк, әгәр дә берәр ират эше кушсагыз, анда ике дә уйлап тормасыз. Кәрим, ике әйттермә миннән, ярыймы? Кушканнар икән эшлә. Моторым күрмисеңме ни? Безнең сөйләшәсе бар. Соңаны. Башта ук шулай дип әйтеп булмыймы? Мин хәзер. Да. Бик каты тотасың син моны. Сынмасын. Минем кулда булса. Бүтәнчә. Илсөяр, җитте сиңа дус дигәчтә. Әни булган. Булмаган. Бүтән аңа кагыласы булма. Куркасыңмы? Курыкмыйм. Ул минем үземә дә бик кадерле. Ә бит сиңа берничә көнгә генә, Илсөяр. Нишлимсең, ошагач. Курыкма. Кулыңа исән сау тапшырырмын. Чынлап та җитте, Илсөяр. Юк, син бит Илсөяр күз алдыңа да китер алмыйсың. Аның янында миңа ничек рәхәт икәнлеген. Кара, Илсөяр, бәхетле кеше нинди кыяфәттә була микән улай бит? О, таш менә нәкъ син инде. Biraz борыныңны да юып җибәрсәң. Эй, көлмәле. Көлсә, әнәнең кайтып җитсә, бәхет кошың бик тиз кыраклар. Кытаклап, ышып китәр. Миңа да. Нәрсә сиңа да? Күз кылак булды. Ни. Нәрсә ни?
Әйтәле шул кызыймыз ягадый. Әллә нинди әтрәк әләмнәр белән маташмасын ди. Илсияр, беләсеңме нишләргә булдым? Нишләргә? Аңа чыгарга. Бу нәрсә ди? Ул белми әле. Шулай аның белән сөйләшмәгән. Аның да күңелендә бар бугай, Илсияр. Кызык. Альбертың нишләй? Үзе чит илдә, үзе солидный, үзе капиталы. Ай, ниткән Альберт ди монда хәзер. Ник шунда бөтен дөньясы тәгәрәп китмей? Кәримем генә булсын, Кәримем генә булсын. Син того, фазыңны сакла, син нәрсә? Ну и дела. Гөлсинә! Ой, Илсияр, шейне монда әзерликме әллә кухняга чыгып эчәбезме? Ой, монда җеннем сөйми шул кысан кухняларны. Ярый. Менә. Булышыммы? Юк, матурым, утырып кына тор үзем. Булышсын. Ир кеше хатын кызга һәр вакыт булышып торырга тиеш. Ярар. Илсияр, күп шаулама, менә тиз генә чәйегезне эчегез дә. Ярый, булмасам да китем. Кем куа, нәрсә сөйлисең? Илсиярны белмисеңме инде? Күләгә белән сөйләшә. Ага, күләгә. Ишек машасы калмаганны бер үзем рәхәтләнеп сыйланып яткан булар иде. Ярый бит, ярый, китем. Булмас, Галимулла балаларда якынан катагында килә дигәндәй. Менә шулай, Кәримулла. Шундый саран дусларым булмаса икән ул. Ярый, китер алдыннан үзеңне тагын бер тапкыр матурын әйтеп пәп итеп алыйм әле. Җиттеме сиңа юкмы? Ярый дидем бит инде, киттем. Икебез генә дә калдык. Миңа синең белән шундый рәхәт. Борчылма. Кичтә безнеке. Төндә. Шушы менә инде ул синең сюрпризың. Гөлсинә. Миңа кешеләр алдында гына булса да кычкырмаска тырыш. Булды, матурым. Мин гаепле. Гафу ит, бүтән алай итмәм, ярыймы? Оныттым, бетте, капта, кап. Сукыр Якуб. Ап. Ап. Син беренче. Яле, кем итүбәсенә? Сезнекенә? Безнекенә үк менә. Алайса хәзер сиңа җәза. Кәрим, хәтерлисеңме икән, син теге вакытта бер сүз башлаган идең? Ниткән сүз? Теге вакытта, мин уйлармын дигән идем. Син нәрсә? Өйләнешү турында әллә ул? Әйе. Шаярып кына бит ул, гөлем. Мин чынлап. Юк. Гөлсинә, ни бит әле? Бераз гына ашыкмыйк. Юк инде, Гөлсинә. Син каршы. Түгел, син бит. Булды, аңлашыла. Минем белән булган вакыйга тынгы бирмим әле. Син нәрсә, Гөлсинә, бу бит бәхетсезлек, теләсә кем белән булуы мөмкин. Бераз гына ашыкмыйк. Бер-беребезне яхшырак белик дигән идем. Соңаның нәрсәсен беләсе бар инде, Кәрим. Мин булай да бөтенләем белән синеке иш. Гөлсинә. Аннары без генә дә түгел бит әле. Әни дигән кеше дә бар бит әле. Син мине аңламадың. Ярый булды. Бу турда бүтән авыз да ачмыйм. Бетте. Тукта. Бетте. Тукта. Ризамы? Юк. Ризамы? Юк дидем. Ризамы? Миңа чыгарга.
Әлбәттә риза, Кәрим. Кәрим, минем сиңа тагын бер үтенечем бар иде. Тыңлайым. Әйтмим, тагын кирегә сугалыйсың. Әйтәсең. Әйтмим. Әйтәсең. Юк диде. Әйтәсең. Әйт инде. Менә хәзер үк риза булачакмын. Без синең укуың турында сөйләшкән идек, бит. Тагын шул. Соң ошамый улыш миңа. Соң кара инде, нинди таргаш мин. Бит үз эшемдә бер дигән. Нәг инде бизәк төшерүче, маляр, бик зур начальник. Булсын. Бөтен кешегә дә начальник булырга димәгән бит, гөлем. Башым эшләмей, укый алмыйм диген инде. Әгәр дә теләсәмме? Соң теләсәң ни? Ярый Гөлсем. Бу турыда соңрак, яме? Шулай итеп, никах. Хәзер алай димиләр аны. Ни хак. Беләсеңме? Әгәр дә общежитиедан бүлмә дә биреп җибәрсәләр, Хәзер йөгердем ди общагага. нигә кечкенә булмый ул? Ким дигәндә 8 квадрат метр. Әгәр дә 12-лесе эләксә, тәгәрәшеп яшәрбез әле, җаным. Бер кайчан 3 бүлмәле фатирыбыз була торыпмы? Ярый. Борчылма. Җай чыгар әле. Мин көтәм. Кемне? Сине. Күптәнме? Гомерем буе көттем мин сине. Шоша. Ярсый, җылый. Бәхетем син минем. Язмышым син минем. Шифаханәдә психолог кабинеты. Йөгереп килеп, кычкан иттереп, күрсәтер якында төшләрен. Доктор, калдырмагыз мине, мин барына да риза. Доктор. Юк, тормыш шул бу. Нинди мәгънәдә? Сез артык дулкынланмагыз. Доктор, ничек сез шулай дип әйтә аласыз? Зинһар өчен борчылмагыз гына, сез мине дөрес аңламадыгыз. Күпләрнең язмышы кызганычка каршы. Күпләрнең. Доктор, калдырмагыз мине, доктор. Әйдәгез. Әнисен артыннан йөрттерә бит. Ой, әни. Белсәң иде син, безнең өйдә ничек рәхәт икәнлеген. Сине ничек сагындым, әни. Сагынғансыңдыр шул, сагынғансыңдыр. Бик сагынганга ярты ел өйгә дә кайтып йөрмисең, килеп тә карамыйсың. Соң әни, ярты ел түгел бит инде, ай ярым гына диярлек. Менә теләсә нәрсә эшләп үтәм, бер кая да китмим. Китми. Чыкты да китте. Болынчаклы ине ташлап, мине мыскыл итеп. Күршеләрдән ят, куып чыгарган диләр. Соң шулай булды да бит инде, әни. Куып чыгардың ич, шерләтеп. Әнә Кәримнең әле дә кытышып тора. Чыгарсам, кычкырса. Әни кеше кычкыра инде ул.
Қаза исер болғаш. Ярый инде, әни, артыкка китә башлады бугай. Ғарленем. Бірден бір қызың шығып кетсін әлі ташлап, кім білән деген. Ярар. Бар, шәй қоялы, сіләтті шәй ішербіз. Ярый, әни. Хәзер. Кәрим, бар инде. Үги бала кебек ишек төбендә турма. Кем әле исеме? Кәрим. Ус, әйдә. Кәрим. Хан Кәрим, бірдә бір шылмағыз. Біз әлі сіздің белән гөрләтеп яшарбыз. Юк, аптырамагыз, дөньяда төрле хәлләр була. Кияү булгач, кияү булсын. Мин сезне өрмәгән җиргә дә утыртмам. Шулай бит, әнкәй. Менә нәрсә? Сөйләшеп куйыйк әле без синең белән. Әйтмәле шул әни сүзен миңа ярыймы? Нигә, әнкәй? Ой, гафу. Шулай булып торсын әле. Тагын кем диләр әле кыз әнисе? Әби диләр. Ләкин Нәрсә, ләкин? сез шундый яшь күренәсез. Рәхмәт. Барыбер әйтмә. Алайса сойма пағына диярсың. Яхшы. О, серләшә ук башлаганнар. Серләр килешәсезнең, Алайса сөйләштек. Ярар. Соймапа. Кәрим, нинди Соймапа? Әни диген менә бик җайлы гына. Әни. Жалыктырма инде кешене. Ярар. Өйрәнер әле. Кәрим, бик җитди сәбәпләр аркасында әни безнең туйда була алмады. Шуңа күрә син хәзер йөгереп кенә кибеткә барып кил, ярыймы? Юк. Никем туй? Берни дә сөйләмәгез дә кирәк тә түгел. Әни, алай итмә инде, үпкәләтмә юк өчен. Соң ни әйтсәң дә мин синең бердән бер кызың. Мин каршы түгел, мәшәкатьләнмәгез генә диюм иде инде. Кәрим, йөгер. Ярый. Мин тиз. Хәзер. Ой, әни. Ничек рәхәт безнең өйдә, әни. Рәхәт. Я, нишлибез инде без хәзер? Ничек инде нишлибез? Шушы гыйбат белән бер түбә астында яшибезме? Эй, Аллам, каккан казгы гына да юк бит аның. Эй, бала. Бирдең син миңа авыртмас башка тимер тарак. Әни, борчылма әле. Менә Сәүдә эшенә укыячак. Каян килеп? Укыр керттем инде. Әни, казыгы да булыр, бар да яхшы булыр. Булыр. Күргәне дә шиктән ашкан. Әнә, нахал. Әни, Кәрим нахал. Соң бер шебенне дә рәнҗетә алмый бит ул нахал. Ул бит искиткеч. Нишлисең бит инде? Түзәргә тырышырмын. Бер бәхетең булмагач. Ярый инде, әни. Син бәхетсез. Әле без сине шундый бәхетле итәчәкбез. Бер бәләкәчне дә кайтып тоттырсакмы? Иттердең. Менә шуны сагына җитми монда. Әнигә? Менә, тотып кара әле. Үртәмә сана мине. Тик минем алда кышыш-мышышларыгызны бетерегез. Укшыта. Ярый, әни, ачуланма инде, әни. Siz
Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмов әсәре буенча куелган «Сагынырсың әле син дә бер» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше иртәгә 15:35 яңгыраячак. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмов әсәре буенча куелган «Сагынырсың әле син дә бер» дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Альберт? Альберт! Син дә бер кайтырсың икән, күрше. Күпме җәйләр, күпме кышлар, Альберт! Син ничек матурайгансың? Ничек үзгәргәнсең, Гөлсинәкәй? Альберт! Әней! Әней! Күр әле, кем кергән безгә, әней! Окрасың соң. Кара әней! Астагфирулла. Менә сиңәме? Туктале, Альберт, син түгелмесең бу? Үлем тонырлыкта түгел. Ой, Альберт, исәнме? Саумы, Альберт? Ой, шибәрләнгән, тазарган. Ой, Альберт! Негр инде, негр. Ой. Шәймәпа. Ой, Ходаем. Кайда идең әле син, Альберт? Африкада. Мозамбик дигән илдә. Әшиял. Байып біткәнсіңдер инде син, әйеме? Алары соңыннан Шәймәпа булды инде ул. Менә буларны хуҗаларына тапшырырга кирәк. Шәймәпа, менә булары сезгә. Ой, Альберт. Син нәрсә, уңайсыз шул кадәр әйберне. Юк, Шәймәпа, үпкәләтәсез. Сез бит минем өчен бик кадерле кеше. Рәхмәт инде. Бигрәк зурлагансың бит, Альберт. А то ли еще будет, Алла бирса. Булар минем өчен пустяк. Менә булары Гөлсинәкәй. Шибәркәй. Сиңа. Миңа синнән бер ни дә кирәк түгел иде, Альберт. Гөлсинә. Үпкәләтмә. Нинди матур, үлем. Менә шулай. Ал, кызым, кеше сине зурлап алып килгән икән. Ой, кулан, үлем матур. Гөлсинә, ничек матурланган? Әйдәлек, Альберт җаным. Ой, ялгыш. Шәймәпа, менә шулай. Әни. Ой, ярар инде, кызым, шукканмас әле. Альберт, әйдәле җаным, бер рәхәтләнеп шүкүрдәшеп шәй эчеп алыйк әле. Рәхәтләнеп, Шәймәпа. Әни. Ярар, кызым, бар, син шәй әзерлә, бар. Биски, Альберт. Биски инде, Шәймәпа. Биски. Я? Ничексең? Яңалыклар. Бездән инде яңалык булсын инде ул, Альберт. Синдәдер инде ул яңалык. Әлбәттә. Әллә инде илләрдә йөреп кайткан кешедә. Яңалыклар да җитәрлек. Бер вакыт булгач, сөйләрмен әле. Жарар, бар шәйне. Я, Шәймәпа. Альберт, син сагынгансыңдыр инде, бит. Эх, Шәймәпа. Ничек сагынмыйсың? Шәймәпа. Туган җирдә шундый кешеләрең калсын да. Шәймәпа. Авыл ничек матурайган, Шәймәпа. Ашулансагыз, ашуланыгыз. Сүксәгез, сүгегез. Ләкин мин Гөлсинәне бүтән үземнән калдырмаячакмын. Байлык. Җитәрлек. Алла.
Әлі мен сезні ме? Әлі мен сезні? Кумам! Әлі мен сезні? Ярар. Allah. Гүлсина, бар әлі, бар, ишікте кіші бар. Бар әлі. Міне, менде тиз ме? Тиз. Бізде қонақ бар. Бигірек те яқшы. Мақта бері, значит. Бірге көңілірек те болар. Исәнмісіз? Альберт? Кәрим. Білесің, ол қоян қойтты. Қоян, Шуашстаннан ма? Юқла енді, сен нәрсе? Африкадан 3 жыл. Африкада. Шынап ма? Нендей güzel тропик елдеріне көріп қайтқансыз. Нешік? Қызығам мен сізге. Сен қаралы, Кәрим, ол нендей бөлеклер алып қайтқан бізге. Ол шондай юмарт. Біздің көрші жігіті. Сен әланың білән дос болырсың. Әлі, Гүлсенекей, дос болырсың дейсің, өзің жігітнің кім екенін айтмайсың. Исімін білесің енді, Альберт. Өзі ол менің ирім бұла. Ирин. Шулай законлы ирім. Жүлер сұраулар бере көрмәлем, Альберт. Аңламаным. Бүтінлей оттырады кіші. Анда сізді Африкада үйлену, тойлар жоқтыр, шоңадыр, Yo'q. Afrikada to'ylar yo'q, шулай yo'q. Сіз бірде бұршылмағыз. Міне, біз сізге қазір шондай той көрсетеміз. Альберт, әйді шынлап та. Yo'q. Бигірек сейір кіші. Тойын ұнытқан. Тұрмасана шоқанам. Кеккейдім. Альберт. Шәһәр шифаханасы, психолог кабинеті. Шулай итеп, сіз күйеуге шықтыңыз, һәм сіздің бірінші махаббат қойдып кірді. Доктор, нешік дейерге де білмейм, доктор. Олай жоқ түгел енді ол. Сіздің бош әйленген шақ һәм шул вақытта күтілмеген ұдай. Доктор, нәрсе дейерге де білмейм. Біз ерешілген бұлабыз менді шунда. Жоқ, менім тілек білен түгел. Нешіктір формальны, доктор. Қатлаулы шырақ. Көкме нешке болса, үзілген шеп. Шул қадар ялғауы ауыррақ. Сіздің ұшырақ. Жоқ, доктор, сіз мені аңлап бітірмедіңіз. Бұл бит әлі бошығына, доктор. Аңлап бітірмедіңіз, доктор. Жоқ. Менің сөзлеріме итибар етмеңіз. Мен тыңлайым. Кич. Гөлсинә белән Альберт очраша.
Ашығасың? Шынлап та ашығырға керек. Былай да ұзақладым. Қорқасың? Қорықмайым. Сен бітенде былай да оны бұзауға үйлендіріп бітіргенсің. Бұзау түгіл ол, Альберт, қағылма, сен аңарға ярай ма? Бағыркайым. Альберт. Тағын оның янына қойтасың. Мені ташлап, оңа кеуге шыққаның үшін менің ашуым келеді. Қар қойтқан сайын yüzіні жыртып алдашу туйдырды. Шитін меңа бұлай, Альберт. Мен ғайыплі түгіл бетін ама. Мен сені ғайыпләмемеш. Барысына да өзім ғайыплі. Ярый, Альберт, башқаша келмем. Нәрсе сөйлесің сен? Қолдырып тұр әлі сен бізні, Альберт, ярый ма? Мен бет бір шыққанға бары-бір келем. Гөлсинәләр бүлмәсе. Бүлмәгә 4-5 яшьлек бала белән Кәрим керә. Опа! Мене yer. Ну, кызы бигрәкләрдә көчле булып чыктың бит син. Кирәкне бирдең. Ярый. Булды, биреләм бүтән сиңа. Карышмаска сүз бирәм. Хати, шул эш белән бакчага барасы булмасын иде ул. Син дә арыйсың, мин әйткән дә юк инде. Без гел бергә уйнап кына йөрер идек. Яшәргә акча да кирәк булып куйгалый бит әле ул кызым. Шул акчаны берәрсе гел безгә алып кайтып кына торсын иде. Яни алып кайтсын, син гел минем белән генә уйна. Нигә синең белән генә, нигә бергә түгел, Ни уйный белми ул. Былай бит инде ул үзе. Бит әти. Конечно. Гел сиңа ошаган бит ул кызым. Минем хәтлек түгелдер инде анысы. Мин әти. Сиңа да ошаган. Кызым, дәресләреңне эшлә. Нигә дә? Ой. Кәримчик. Өбигә дә. Нишләп бу вакытка кадәр йоклап ятасыз? Мә. Пүсигә дә. Бүген нишләбез инде без синең белән, дружок? Дружок түгел, кызым. Менә җайлы гына әйт әле. Кызым. Әти? Нәрсә? Мине ат итеп уйнатырсың. Тагын. Аннары рәсем яса. Аннары конфет бирерсең. Не. Пожалуйста, пап. Ну, бигрәкләр дә хитрый да син үзең, Так, хәзер урахат. Уенчыкларны аласың да марш бүлмәңә. Мин әниең кайтканчы кухняда берәр нәрсә әмәлли торам, яснымы? Ясно. Тик узак түгел. Мин уенчыкларымны алам да синең янга чыгам. Кызым. Ну, пап, уж гел син мине аңламыйсың да. Ярый. Түлке акыллы булсаң гына, җәме? Мин бик тә акыллы булам. Кара әле, әти. Нигә гел син? Әби әзерләгәндер әле. Син минем белән уйна. Аллага шөкер, кызым. Әбиең өйдә юк. Кайда? Кунакта. Ярый. Әниең кайтса баштан сыйпамас. Киттем мин.
Ой. Үйде кіші бар ма? Ау. Ау дейм. Әни қайтты. Қызым. Әтием, пап деп, пап, хатының қайтты. Ой, қызым. Келелі мұнда. Нинди кішілер. Күттіріп күн айрыйлар. Қая үрдік дейерсіз екеніңді бұл елі. Ой, тошлалы шул. Үт кебек арып қойттым. Сағынып күтіп тұралар ма дейсен, қая болдың. Ярар, бұрғалар ма? Сена сөз айтып бұлама, сен бет біздің. Біз гіне олай ема, қызым? Біз инде олады. Не? Әнең аңламай бет бізіне, қызым. Қая болдың? Саға 12-ші қызың еқламаған сені күтіп отыра. Енді болды. Ойнап ердім мәлі, юқ бар кішілер білен ішлемен біліп тұрасың. Соң шоны әйбетләбірек айтып болмайма. Ой, жеттенді кәріме. Талашмағыз әлі. Күн сайын. Қызым. Келелі қызым. Енді. Бүлсейме. Әлі қоя болмадым. Жиылыш болды. Мені тағын көтеріге жиыналар. Сеңіне ол. Айттым мен саңа. Тарғашты көрмен деп. Тыңламадым. Нәрсе болды тағын? Тағын біраз жетіп өтмей. Я Аллам. Жофа болдың башыма. Өлем. Әрі, тоштылы. Нешік болса да жарып шығармын. Шай ішесің? Әзірмін ей. Так, точно. Кетелі кәриме. Неше топқыр етерге бола сеңа сілеге еңін ағызып менің бетіме қоғыласы болма дейп. Ол артистлануының бір шегі боламайынды yok mu? Онсыз ғына болмайдыр. Ой, қызым, бұл отаң білен. Нәрсе қарап қаттың? Соң, ошарға әзір, ханым сұлтаным. Көтәріп кіртейм, өзігіз шығасыз ма, әлі мұнда алып шығып сөйлейм ма? Жетті кәрим. Көп мі жанны талқырға бола, іштен арып қайтасың, моймыл. Тырышасың, яқшырақ болсын деп. Яқшырақ болсын үшін ішіңні яқшы етіп ішлей білерге керек аны. Әбит, менің қиялым бар еді. Қиялы бит ол дурак деген сөз. Болсын. Дураклар да керек дүнияға. Әмиңа нәрсеге ол дурак? Әйт нәрсеге, нәрсе алып қайтып бересің ол миңа. Шул. Бұлайда пішмақ сайын олмаған рәсімдерін құсасын кетірі. Нәрсе болған? Бір нәрсе де болмаған. Картина Репина, не ждали. Әбит, тегі түнгі яңғырлы түнне сен бүтінлей башқа едің, Гүлсіне. Ярты жаным шунда сен ябышып қалғандай болды. Сенің де бітнің әйтәлі. Бәлки. Көптен болған хәл бетінде ол. Уйлан сен азғына болса да хис турында. Менімше дүнияда ең түп мәғінәлі әйбір кіші жаны һәм хис. Герде хисләрің сүні бітсе, жаның таушалса, миллионер сәудәгер әлі кім болсаң да, сенің яшәуінің мәғінәлері суқыр бір тейін. Нешек туймайсың сен шул китап сөзләріңні сөйлеп? Бар ана яшәп қара жан сақлап. Қышқыр. Бәлкі жеңіләйіп қалырсың. Хислер бушап қалса, көңілің сүнсі, тирәяқның салқын вайымсызлығы сенің ішіңнен хауасын суырып алған бушла күм кебек жаныңны шығырдатып қысып шығарашақ дейді. Ненавижу. Жарай. Тілесің нәрсе шылы. Әр нәрсенің шегі бола. Biz әти білән шунды етіп ойнадық. Әйді әти яны. Бар әлі, сенде нервыға тейіп тұрмалы.
Күпне белсәң генә пычмакка бастырып куярга да күп сорамам. Мин бүтән алай итмә. Бастырма пычмакка. Пожалуйста. Килер кызым. Бастырмыйм, кызым. Бастырмыйм, балам. Бастырмыйм. Сіз Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмов әсәре буенча куелган «Сагынырсың әле син дә бер» дигән спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Аның өченче, ягъни ахыргы өлеше тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби-драматик тапшыруыбыз дәвам итә. Хәзер, хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезнең игътибарга Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Гафур Каюмов әсәре буенча куелган «Сагынырсың әле син дә бер» дигән спектакльнең 3нче өлешен тәкъдим итәбез. Шифаханәдә психолог кабинеты. Тик булмас, кайтарып яшьлекне, язмышны беркемдә бер алмый. Доктор, сез ни турында? Юк. Мен уйганым гына. Калдырмагыз мине, доктор. Ничек дiyeyim? Ул кешенең кайтуы сезгә бәлки кымбат улагандыр гына. Юк. Хәер, алай дип әйтеп бетереп тә булмый шул. Бәлки бөтен сәбәбе дә шундадыр. Бәлки сез аны күбрәк ошаткансыздыр. Күбрәк дисезме? Әйе. Белмим, доктор. Нәрсә дияргә дә белмим, доктор. Доктор, беләсезме? Мин җан тынычлыгы таба алмыйм. Бар нәрсәм дә бар. Бар да яхшы кебек. Җан тынычлыгы табып булмый. Йокы бик начар. Гел саташулы, әллә ниләр килә башка, доктор. Аннары, доктор. Шул ук Гөлсинәләр фатиры. Караватта Альберт йоклап ята. Кухнядан Гөлсинә чыга. Альберт, һаман тормадыңмы әле? Аю, сеньор, торыгыз. Нәрсәсең бу? Киштән дә тыңгылык юк, иртән дә. Кайдасың монда югары сервис? Күнеккән берәүләр югары сервис. Кайда? Тор. Юк. Кайтып җитүе бар бит, тур. Кем? Әни. Иренмәләр дип тора. Әйттем бит инде ул тиз генә кайтмый дип. Тор инде, тур. Син борчылма. Сайма фабула минем дуслык шәп. Сыңлай булса да яхшы түгел, тор. 15 кенә минут, мөмкин. Альберт, тур. Карале. Мөмкин булса, менә шушында кофе гына эчәмдә. Нинди кофе? Син китергән кофе. Өстәлдә бик матур итеп торып эчәрсең. Ките. Хәзер менә, тур да эч. Ките. Коньяк белән җитмәсә. Нәпсез сездә, сеньор, җитте, тор. Кит. Матурым,
Ауыр болмаса ана шул сумканы алып берегізші. О, бұл қадірлі сұрағаш. Әлі сұрамадым бит. Өтініп сұрайын. Мәгіз, сеньор. Рахмат. Мына шушы тартманы ашып берегізші. Жоқса кішім жетмей. Альберт. Бұл нәрсе бұл, Альберт. Біріншіден, сиңа, екіншіден, есек. Альберт. Бриллиант. Шынны, Альберт. Сен мені кімге санайсың? Ой, ғафу ет. Альберт. Мина мындай бүләк етуші де жоқ бит әлі. Мен мындай бүләкке лайық та түгілміндір. Болмасаң, боларсың. Альберт. Мина бит бір қайшанда бір кімнің де мындай бүләк бергені болмады. Әйрін. Аха, көт аңардан. Өз ғұмырында бір тапқыр шешек берді, онсы да сыңарғына еді. Қаралы, біздің кофе мәселесін шықсын ол. Кофе? Кофе. Альберт. Қазір, сеньор. Қазір бұла ол сізге коньяк білен мәл. О, енді бек ауырықсын масағыз әлбәтті. Сандуғаш, кәреді көңілге, жерламай, түзіммені. Рахим етігіз, сеньор. Ах, шап. Әйбәт, әзірлегенсің. Онымен бітсін. Болды, дейдім, Альберт. Бігірек та. Жеттінді. Қырылы, ерің білән хәлләрін шексіздің. Еске түшірмелі шуны. Оны шек. Мені ташлап кеуге шығардық болғаш. Альберт, еш жоқ, yolғышқанмындыр, болған біткен бет енді. Мен әр хәлдә ялғышсаң да аңлап бітірмейм. Мен бісіңа дүниядағы барлық әйбірні де бүләк етем деп кеткен едім. Сен нишләпсің аңа ол? Тоқтады енді, Альберт. Yok. Eteli. Türkiye. Yalğandan bir шығына. Яр аралайса. Тұтынып ұтыр. Білесің, Альберт. Ілігірек мен аның янында болғанда бүтінлей шоша едім. Әйе. Қазір? Қазір башқа шарақ жол. Шүкір. Жоқ, ол өзі мен деп өліп тұра. Мен де дұшман түгіл. Лекен іш бит ондағына түгіл, Альберт. Нәрседесің? Тұрырға керек, міне нәрседе тұрралы. Жоқ, сен сөзіне кеншіге бірма, девами. Білесің, Альберт, ол оңмаған. Қапқады неудачник. Неудачникларның өзің білесің, қатын қызлар яратмайлар, әмин. Кім? Қатын қыз. Дұрыс. Сен мені удачник болғаным үшін міне өзің аяқын айттың мұны. Сыңгерар енді, Альберт, неге енді сен олай? Яратқанға түгел әбет. Кәрим құрып тұрға келді кетті жігітке шамаға. Сен һәм ол жер білән көк арасы. Сен бетінде ол. Әне қойты, бар ваннаға. Тез бол кейін бар. Хәзір. Бар енді, Альберт. Ой.
Әллә үлеп біткендерме деп тұрам, Құдайым, шуғақландың ба әллә енді? Құдайым, шушы вақытқа тиклем йоқлап ятасыңмы? Үлем. Көп ме ишекті сақлаттың бейт. Үлем, ойықсыз қалдым бейт енді мен, Құдайым. Бар, башта шай әзіре, бар, қазір. Үлем. Ай, Алла. Sayım apa? Estağfir. O bu canım. Haller nişek Sayım apa? Albert, sen tugulmasın, isen mi, sağ mı? Koyarada kelip jеттің ерте таңнан бірер яры жиындығыз мәлі? Әби. Альберт абы ертіп келмеді, кештеніп келді, вот. Сен бір нәрсе де білмейсің. Кім шоқырдары сенің мұнда барар, я? Бар, кіріп ят. Ben bir нәрсе de anlamadım. Ой, Алла, не, Альберт, не, ол не сөйлегенін әлі білмейелі, ашуланмайын да, зинғар, Альберт. Балағына бейт әлі, шындай қызықлары болып қойайын да, зинғар, ашуланма. Ярар, сіз яшьләр өзігіз қарағыз, біз қарттарға қарамағыз дегендей. Ayı. Сірлер бігілі келішейінді сіздің, нешік кіна келіштірір едік әлі. Күйеуім гіне бұл алмады. Сенің арқада. Sayım apa? Belki әлі сыңда түгілдір, Ой, Альберт, сенің кебек жігітке бір қайшанда соң түгіл. Sayım apa? Ғафу етіңіз, мен беккизге гіне кіріп шыққан едім. Ой, тоқта, Альберт, тоқтайды. Кетмейсің, біргелеп, рахатланып бір шай ішіп аламыз. Әней, ол ашыға. Әсел қысылма башың ешәлі. Yok, шындап та Sayım apa, менің бек зор ішім бар. Ғафу етіңіз, жарайма. Ярар, алайса, ярар. Ұзаққа юғалма. Аты юғалдың, Альберт. Қарайлы, Гүлсүйне әйтмәді ме? Нәрсені? Айтыр, әйтмейней. Шимбәкін бізде бәләкәйгіне мәжіліс бола. Кел. Мәжіліс? Нендей мәжіліс? Шубинді мені әзірек көтерген еділер, шуңа. Әйтмей, Sayım apa. Әйтмей. Тен көрмей көрәсің. Көрір. Мені көрмәм менің. Ярай, Альберт, вақтың болса, кел, емі? Ярай, Sayım apa. Ярай. Рахмат. Мен келерге тырышырмын, ярай. Ярар. Сау бол, Альберт, сау бол. Гүлсинелер фатиры. Анда әлі генә шаушулы мәҗлес узган, кунаклар таралган. Өстәл янында Гөлсинә, Кәрим, Альберт утыралар. Сайма кухня белән ике арада йөри. Кәрим шактый гына исергән. Олы елның тузаныла. Үзем көрдім тузғаны. Көрмей қалдым. Білмей қалдым. Яш ғымырның узғанын. Гөлсинә белән Альберт. Ой, Альберт. Икебез генә дә калдык. Икебез генә түгел шул. Аның шул булыр инде, соңгы вакытларда бигрәк тә.
Başladı indi, başladı. Сағаты жетті, оқырма шу қыдыр. Неге ана киесің? Жырласын. Көңілі бар. Говорит, бажай. Неткен божай. Yok. Malagına. Biz mujiklar barımızda birbirimizge bacaylardır indi. Uyumuzgine biz mujiklar diye birgen bolabız. Uylap karasan biz bir tuğanlar. Kimden külüs? Yok. Külmeyim. Üzümden külüm, üzümden. Tutma şunu he. Nereye? Tutsun. Beni de bir koşandır bir şebeytip kıtırtkan idiler. Sen yırla bacay. Yırla kıtır. Maymal kebek kıtır. Afrika. Afrika. Sen bitalo. Afrika. Kıldırıp bitireyazdın sen meni. İlanının nikenligin bilmey. Afrika. Ben İlanının nikenin unuta başlagan idim deydim. Hazır sen unuta başlagansın. Hazır min Afrika. Альберт, тиме аңарға. Tutaqları. Minin atiyem. Ola yolunun tuzanı la. Өзіме көрдім тұзғанын, білмей қалдым, сезінбей қалдым. Яш өмірнің ұзағанын. Кәрим. Экрем Кәрим. Башланды. Ey Xudoyim, bu qadarda bersa beraykan kishiga. Ey, шып-шугай. Нәрсе? Нәрсе deydi? Qo'rqma, Mari chag'ina ol, ko'p shovlama degan. Abi, şıp-şuga. Lan tiysak, kıldırıp oturasın içimine ha. Şıp-şuga. Sen akılırga kerak, sen akıllı kilişe. Qoyadan hali yaşış. Жетті дейлер сиңа. Көршілер яқлай көкіріп отырма, үсейіндемін ие. Кәрим жетті енді, шынлап та жетті. Нәрсе, işetmeyim. Tukta. Gülsene sen nasıl şeysin? Bir de sen işlemedi biter o. Шуннан кетейін даның кеу. Әйле, Альберт. Бізнігіне мысқалларға бұлсын аңға. Qoyadan iken yaşış. Шулай ісіріп ақая. Aldashma bulka. Birinchi topqir shul qizg'anishqa qarshi. Бұлай ерсем сіз мені әлі қошан әнеттігін дәугенді. Тәлі, олай, бек бітіріммәлі сен, Кәрім. Білмесең. Аңламысың мұнда яшауларының нешік рахат екенлігін білесің. Соң мен бит мұнда бір кімді түгел, міне бұл йұрт үшін менің өлімімнің тапқыр пайдалыра. Ой, ұятсыз не сөйлеп еді, ә? Әлі сені өлтіргенше. Әне сен де құтыртмайым. Мені қартаймас бұрын қабірге тығас жақсың әлі. Умырғанда бірді артық деп тұрмайсың. Шамасын білмейше тығасың. Оша үшін туғанна мәрсі, уғыз. Альберт, нәрсе, бажай дедің мәлі? Тоқтәлі, Кәрім, тоқтәлі, неге шул қәлер өзіңні бітіресіңсің сен? Түккөр шиналарға. Шулай десің. Şulay diyeyim. Onlarga da şulay diyeyim. Альберт. Bulmay. Allah жеңілгіне bulmay.
Сен білесің менің қасым нендей білсең міне шу. Кәрим, үйде кіріп ятық әлі. Гүлкәм, міне әлі. Бажа. Хотын да шәп бит минеме, шынды шибәр. Сың нишік күні бұлай қорап тұрасың аңа тыныш көз білән дейм. Қарады, хотын да шәп сенің, аби да шәп сенің. Нишләп тұрмына өзіңгіне тігілейрәк бұға. Сен өзің тігілейрәк. Дәлі. Міне сиғада жетішәлі он, Альберт айы. Хайыршы тәрісі. Сен дуңғыз баласына алма кебек қызымны бердім. Бермәдің, алдым зор айырма. Бір деген гүріне дердай жігіттер артында қалды бейті. Сихірләп бәқітсіз еттің. Бір рәхат яшатканың yok, құры сүйекке қалдырдың бейт. Құры сүйек. Жаймәлі. Түрмәнді яшибіз мәне, тұрмыш түгіл. Алма кебек қызымны. Нәрсе? Алма кебек қызыңны? Алма кебек қыз тауқларға сөйлегіз еме ярый міне мен дуңғызды. Білесің, мен олмасам сенің қызыңа бұрылыпты қораушы жоқ еді бейд. Мен құттардым аны ғайбәттен мен. Таңсады. Ол менің үшін. Кәрим, тынышлан әлі болды. Болды, жетті Кәрим. Алмасынлар екен. Шундай шибәрді. Сеңа керек, что ли? Рахими. Кәрим, ұялығырақ нешлейсің? Менға ұялырға. Міне сізге керек ол азырақ бұлса да ұялырға. Білесің кесе, қызың түгі уақытта оғенді. Ердің шынды әлән еткен министр тещасы бұлардай бұрын. Соң бетаның бір кімге де керегі жоқ еді. Ятсыз сен, Кәрим, ятсыз сен. Өкірім сені. Көпмі жанымды bağışладым, мен сен бір нәрсәмді жәлләмәдім. Мары бүтін барлығым білін сені кегіне бұларға тырыштым. Не айтсаң да барсын, риза бұларға тырыштым, аңламады. Қозғалды енді сайысқан сайрауа. Сена да теща қарияқлап ярарға тырыштым. Дурак болғанмын, міне қазір аңладым. Дурактан сұрама, тұра бара өз айтыр шулай екен шул. Бердің. Міне сен түшмеген арқасында шушы күнге түштім мен. Жан деп бәғір етімді ашадың. Нешлейм мен сенің ол жаның білен? Нәрсеге салып қыздырайым? Ни өзің, ни ішің, еррейсің шында сиреліп. Нәрсе алып қайтып бергенің болдысың сенің меңа. Ол ақшаң нәрсеге жетен, енді бөлек алдың сен меңа. Мен өзім сеңа бөлек тағын, енді бөлек керек сеңа. Мойыныма қора таш. Мінен енді бөлек сен меңа. Ғұмыр ішінде бір бөлек еткен шешегіңде сыңар ғына еді бейт. Оқша жәлләп. Жүрерсің. Әне ол меңа бір кім түгіл дейерге бола. Оның меңа бөлек етмеген нәрсесі қалмады. Сан кім нәрсе бөлек етәбетәлі кім жиын жоқ барны шүп шарны. Әкем, ең бейген, ең қадірлісін. Хайыршы мен болдыра алмайым демей. Сен аңды әйбірләні ме? Өлгенде де ала алмай шақсың әлі хүресен. Тоқтағыз әлі, тоқтағы, қолырыңдарың. Оян, менің юлыма ұшырап тұрдың. Язмышың шындай бәқітсіз болған. Язмыш. Кішіні тәкке собырымнан шығарды беті. Жоғал көз алдымнан қарсы жоқ. Мен тоқтағыз. Башланды Билли Гарашқа мұның, Альберт Билли Гарашқа. Қышқырма меңа сенеме? Мен сені қоя затырға керек екенін білірмін. Жетті дем тоқтамасағыз өтірем. Өтірем, Билли, өтірешіп. Өтірем! Өтірем!
Иә. Жылама енді қызым. Кешке барып қайтасың бет. Әте, бүгін сен аласыңмы мені садиктан? Білмеймін. Мен бүгін бек соңға қалармын. Жоқ, бүгін сен ал, яма. Бүгін әлден енді күн. Менің сені бір жерге де жібересім келмей. Ауыртамы, пап? Жоқ, қызым, ауыртмай. Қазір, тазартам мен аны. Бітті ме? Бітті. Яры, қызым, әйді, тезірек. Соңға қалабыз. Мен сені бек-бек күтіп қалам. Гүлсинелер Фатирам. Ой. Сен қойттың да мұны енді? Неге дәшмейсің, не болды тағын? Мен кетем. Командировкаға мұны? Жоқ. Бүтінлейге. Тоқталы, менің білін сөйлешмедің де. Нәрсесін сөйлешіп тұрасың енді тағын. Қуанышыңды ғана тышаңа шығарма. Нешлеп? Жоқ, бір сөйлеме енді. Нешлеп қуаным енді, Кәрим? Қызымны сайыптан алмадым. Білмей қалсын. Жылар. Жоқ, тоқталы. Ашқыш үстелде шай қайнаған. Дағы нәрсе. Тоқталы, Кәрим. Кәрим, сен ашуланма мені. Тігі күнгі үшін сен өзің айып. Өзім. Милицияға барып хабар еттім. Не дейіп? Тыныштықта қалдырам, қорықмасынлар деп. Әнеге де ашуланма. Өзің бет өтіремік дей башладың. Өзім. Барысына да өзім. Кәрим, көріп тұрасың, біздің бірге яшауының мәғнәсі қалмады. Сен әлі өзіңе тең ярда барсың, мен ашуланма, ярым. Керекмей. Мен ашуланма, Кәрим. Қырыл, әгерде мен баланы соңыра қалам десем. Жоқ, ол тұрда ауызды ашма. Жоқ. Ярай. Көп сөз, шөп сөз. Кетем әлі мен. Сағынырсың әлі. Сен де бір. Сағынырсың әлі. Сен де бір. Еңгештен езіңе күзлерің. Сағыштан аларған шәшлерің. Көзіңнен кетерер ешлерің.
жан саған майды ралмай тек болмас қайтарып ешкімді язмышны әркімді ұралмай тек болмас қайтарып ешкімді язмышны әркімді ұралмай. Шулық бөлме. Енді, әне, қоя үйрейсің сен? Жиыны бітесіз сіз бүгін жоқ ма? Қазір. Тәк, мұнысын алдым, суын алдым. Күйеу сен әзір ме? Мен көктем әзір. Ай, оңғанда енді, әр яқтан да келген енді жошы күйеу. Ярар, ортық мақтама, азып кетер. Қазір кетеміз, қызым, қойғырма, кетеміз. Әне, қоралығы сені барында әзірләп қой, жиләк, жеміш көп болады. Ярар, енді бала-шаға төгіл бет, барығыз енді бар. Альберт, сен әнені елтіп қою білән как штик, мұнда ярай ма? Қая барасың тағын? Күн күйеу қуасың, түзген машинаға рахмет. Еш, мис. Ой, кетел Альберт, яратмайм деп айттым бит. Мені ме? Нишләп сине булсын инде? Лаш-лыш убышкәнне барыгыз инде. Бар. Иртә таңнан характерыңны күрсәтергә торма. Күйеу син дип үлеп тора. Әйдә күйеу җаным. Барыгыз, бар. Әйдә күйеу. Ярый. Мин бит тиз әйләнермен. Күйеу әйдә. Китсәләр кит алмадылар инде. Син Исәнме? Исәнме? Кәрим. Әйдә уз, Кәрим. Юк, мен азга гына. Юк, Кәрим. Тиз генә китмисең, ярыймы? Алайса мин. Юк, син дәшмә. Алайса мин әйтә алмыйм. Ой, Кәрим, минем ничек сагынганмын мин сине, Кәрим. Ярый, Гөлсинем. Кылам әле, мен инде булай да ул кыланмышлардан. Ачулан син мине, Кәрим. Син миңа ышан. Аңлайсыңмы? Ышан. Үпкәләмә, мин сиңа ышана алмыйм. Юк, ышанма. Бәхер üzülгән. Ышанма, тик китмә генә, Кәрим. Ой, нәрсә сөйлимсең мин? Ой, китмә. Ышан. Кәрим, ничек сагынам мин сине? Кәрим, хәтерлисеңме? Теге вакыттагы шикелле. Бер кочаклады мине. Кочаклады, Кәрим. Булды, Гөлсинә. Мин дә тимердән түгел. Тимердән булмыйча ни? Ярты елга якын килеп чыгалганың юк. Кочакла инде, Кәрим. Кочакла инде. Ничек рәхәт юк, Кәрим. Кәрим, кеше бар, ачыймы? Әйе, тиз. Ой, Альберт, кайтып та җиттек. Менә. Как штык. Менә. Нәрсә? Кәрим. Альберт. Сәлам. Қонақ бар екен. Қоя жоғалдың сен, брат? Көзге башқа көрінмейсің? Нәрсе мен тек уақытта меңа бек қызығып қалған едің. Африкада маймынлар арасында одашып бермегенсіңдір бит. Гүлсинә, ул бит біздің туйда да болмады. Брат, шундай туй Агроколи білесіңме? Бүтін шәһәр бәйрәм итте. Ниткән туй? Ничегенде сен? Нидей туй икәнне дә оныттыңмыни? Менә Гөлсинә белән безнең туй. Ничегенде ничек? Қаралы, Кәрим. Сен бит малай Африкада ұзақ жүріп маймыллар белән туйның нәрсә икәнен дә оныта башлагансың. Гөлсинә, ул бит әле безне кутламады, шулай бит. Әйдәле, әзерләде өстәлне. Тик малай
Былай гына ярыймы? Стәл артындагына. Калганы не? Туй, демек, бу... Демек, сен... Туйның нәрсә икәнен аңламый, я. Гөлсинә, аңлат әле, минем хәлем бетте. Әйе, Кәрим, ул минем ирем була. Әйе. Гафу итегез, борчыганга юк, Мин кузгалыйм әле. Кәрим, китмә. Китмә, Кәрим. Сен кил. Мин барында берәүдән дә курыкма, ярыймы? Гөлсинә, миңа Ләйсәнне күрергә иде. Ләйсән бит ул малай. Кәрим, Ләйсән... Нәрсә Ләйсән? Ләйсәнне без аны шундый җиргә урнаштырдык, әйбит. Хәтта монда кайдасы да килми. Кайда Ләйсән? Кәрим, син борчылма әле. Ул монда... Әйе, бер көнне алырга барган идем. Кайтмыйм дип мин. Ләйсән кайда? Ул интернатта. Әйе. Интернатта? Син борчылма. Борчылма. Кәрим, біз аны һәр ял сайын алып кайтабыз. Син кил. Син башка вакытта кил. Башка вакытта. Ниткән дөньясың бу? Шифахана, психолог кабинеты. Сагыштан агырган чәчләрең, күзеңнән күрсәтер яшьләрең. Доктор, сез ни турында? Төшенә алмыйм. Юк. Минем сүзләремә игътибар итмәгез. Ничек дидегез әле? Зак вакыт башка ир заты күзгә чалынмады дидегез бә. Әйе, доктор. Аннан. Шулук бүлмә. Гөлсинә кызы Ләйләне киендерә. Боргалам әле башыңны, киендерә алмыйм бит, кара әле. Әни, минем анда барасым килми. Менә синнән генә сорап торырлар хәзер. Юк, тукта инде, кара була бит ул. Син дә нервыга тиеп торма әле. Нигә ачуланасың инде, кара әле? Яратасыңмы син мине? Юк. Нишләп яратмыйсың? Мин сиңа нәрсә алып кайтып бирәм әле? Син хамамында менә әле китмәдеңме әле дим мин сиңа. Юк. Чынлап та мине яратмыйсыңмы? Нишләп яратмыйсың? Син майлы. Майлы. Син нәрсә сөйләп торасың, бар әле моннан? Бар әле. Вала әйтмә инде, калай дисәк. Була бит әле ул. Салпы якка салам кыстырып торма әле. Кил әле, матур. Киттим. Мин булай да бик матур ишетәм. Я, битте. Ну, Сын Альберт, ничә тапкыр аңлатырга буласың инде. Яшәп карадык бит инде. Булмый. Аңлыйсыңмы, бергә яшәп булмый. Аз гына сабыр ит. Тагын бер көнгә калсаң, Альберт, мин чыгам да асылынам. Симердең шул син. Симергән эт иясенә ташлана диләр. Альберт. Юхаланма. Син бит андый түгел. Юхаланма дим. Ана сезгә Кәрим. Ишеләр генә төсбит. Анамны әйтер идем. Придурка. Юкка кешәнәсең, Альберт. Бер кылым да селкенмәде. Альберт. Жүнде килеш кенә кит инде. Кит инде, бар. Күрмәй кергә була. Син дә кысылып тормадым да. Акырма балага. Мин сине яратмыйм. Мин әтиемне яратам. Кайда ул? Ник кайтмый?
Кайтмый. Ник кайтмый, конечно. Кәрим дурак мұны ю. Нишләп ул шундай жылан янына кайтырга тиеш дейсең әле? Кәрим бит ул бик акыллы булган. Без генә дуракка санап йөргәнбез. Әни кайтмыймы? Тыңлама, кызым, шуны. Син әшәке. Белмәгән идем, Айбат. Барысын да әйтеп бетердеңме инде? Гафу ит. Кызып киткәнмен. Барысын да әйтеп бетерсәң шул, Альберт. Без хәзер җыенып чыгып китәбез. Ә син кит, без кайтканчы. Ир бул инде, Альберт. Ә мин сиңа гомерем буе шуның өчен рәхмәт укырмын. Ә йөзегең шунда, өстәлдә. Вакланма инде. Соңгы тапкыр үтенеп сорыйм, Альберт. Җыенып чыгып кит син. Әйдә, кызым. Шифахана, психолог кабинеты. Да. Менә шундый хәлләр, доктор. Күптәнме инде? Үзегез генә. 2 елдан артык. Язмаш. Шул китүдән ирегезне күрмәдегезме? Юк. Ул кая китәсен әйтмәде. Үкенеч булып калды, доктор. Адресын белмәүгез начар. Аның монда ни катнашы бар? Ул бит борчылмый, ә минем тынычлыгым юк, минем, доктор. Булды, тынычланыгыз. Утырыгыз әле, утырыгыз. Мин бит ул былай гына. Бәлки аннан бик әйбәт рәссам килеп чыккандыр. Доктор, беләсезме, ул минем төшемә дә шулай рәсем ясап елмаеп керә. Төшегезгә дә керә идемени? Кергәли шул. Сезгә аны шул кадәр кулга алмаска иде. Ничек, доктор? Сен кышта бит читлеккә япсаң буйга. Ул бар тик иректә генә моңлы сайрыяла. Ирексез җәнлеккә хис кирәкми. Ул ирек турында даулый. Бардыр инде, доктор. Үткән биткән, ә менә хәзер. Хәзер кызыгыз. Нәрсә дисең? Мин әтиемне яратам. Кайда ул? Ой, доктор. Сезгә ни булды? Әйдә, килегез әле. Килегез, менә шунда басыгыз. Тавка басыларыз. Әйе, тыңлыйм. Зинһар өчен ярдәм итегез. Я. Ашыкмагыз, тәртибе белән генә. Тәртибе белән булмый, доктор. Беләсезме, минем яраткан хатыным менә дигән кызым бар иде, доктор. Тынычланыгыз, мин сезгә... Мин аларны югалттым, күпме эзләсәм дә эзләп таба алмыйм. Зинһар, ярдәм итегез. Тынычланыгыз. Гөлсинә! Гөлем! Булды. Тынычланыгыз. Килегез, утырыгыз, тынычланыгыз. Доктор, әле генә монда булган кеше кайда? Монда беркем дә булмады. Алдашмагыз, әле генә монда минем ирем, Кәримем керде. Ул бит сездән киңәш сорады, доктор. Миннән беркем дә киңәш сорамады. Алдашмагыз. Сез мине юри алдыйсыз, доктор. Яшермәгез. Ул бит минем Кәримем. Ул бит мине яратам диде. Мине таба алмыйм диде, доктор. Ник дәшмисез? Бирдә беркем булмады. Дәшмәгез. Минем аңа бер генә соравым бар.
Бер генә сүз. Кайда ул? Кайда ул? Кайда син? Hörmetli radio tomoshablar, siz Әлмәт Татар дәүләт драма театрының Гафур Каюмов әсәре буенча куелган "Сагынырсың әле син дә бер" исемле моңсу пьесасын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Гөлсинә, артистка Гөлнара Заһидуллина, Кәрим, Рафиq Таһиров, Ләйсән Фәйзуллина, Сайма, Раушания Фәйзуллина, Альберт, Фават Зарипов, Илсияр, Сәкинә Минханова, Рәшид, артист Илһам Мөхәммәтов, Найля, артистка Нафиса Исмәгыйлова, Азат, артист Фикрәт Сибгатуллин, доктор-психолог, артист Хөрмәт Фәйзуллин. Әсәрне сәхнәгә автор, режиссер Гафур Каюмов куйган. Театрның музыка бизәлешен композитор, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мөхәммәд Нур Хәсәнов эшләде. Эфир өчен режиссер Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Асия Бикбау, мөхәррир Рөстәм Акыйгат әзерләде. Алып барды Талгат Хаматшин.